Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле дуслар. Бу яхшы һәм сыйфатлы клиплардан гына торган топ клип хит парады. Һәм мин Ильяс Газизов. Атна дәвамында узышта 10 клип булды. Һәм аларны сезнең тавышлар ярыштырды. Инде нәтиҗәләр билгеле, шуңа күрә иркенләп утырырга һәм күзәтергә генә кала. Кайсы клип пьедесталда, кайсылары урыннары белән алмашкан. Һәм кайсы клипка бераз гына тавыш җитеп бетмәгән. Алдагы клип әнә шундыйсы. Һәм ул топ клип хит парады белән саубуллаша. Топ клип хит парад булмас иде, әгәр төшеп калган клип урынына өр-яңасы килмәсә. Шуның өчен күрегез һәм яратыгыз. Бездә премьера клип. Әгәр ул ошаса, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның кодын язып, тавыш юллагыз. Һәм карарбыз, ничек сез аңа тавыш биргәнсез. Киләсе атна бит барысын да күрсәтәчәк. Ялган хисләр белән шуа, йөрәкне таш итмә. Минем йөрәк таштан түгел, ул өчен сөю көтә. Йөрәкне таш итмә, син таш итмә. Минем йөрәк таштан түгел. Минем йөрәк таштан. Минем йөрәк таштан түгел.
Йөрәк ярам клибын тәкъдим итүче Әлмәт егете Рамил Галимҗанов һәм шәхсән мин үзем берничә көнлек Мәскәүдә булып кайттык. Баш калага сәяхәтнең сәбәбе зур татарча солянка концерты. Икебезнең дә Мәскәүгә беренче тапкыр баруыбыз булып чыкты. Моңа кадәр Питерда, Сибирдә һәм башка шәһәрләрдә инде булганым бар иде. Ләкин менә Мәскәүгә килеп чыгарга эшем төшмәде ди Рамил. Хәзер исә ул тулы хукук белән Мәскәү күрдем дип әйтә ала. Моңа дәлил булсын дип мин аны телефонына фотога төшергән идем. Фотоларын контактка куймаган. Хатын өчен генә ул дигән була. Kişki ayaz küpte balıkıy yaktı ay. Ona qarab jemeldi yıldızlar. Onlar bizning tüsli eşkirsiz saf yüzlü nur sibeler söyleşir. Hisler yakın lakin yırak ara. Yazmağan bitip birge baltırgan. Kükke qara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaram. Kükke qara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaram. Sağışlanıp serleşe yıldız hem ay. Jitmi kullar bik yırak oralar. Barı tik vereme sünmesin tik suyu. Bu sağışını suyu davalar. Yakın lakin yırak ara. Yazmağan bitip birge baltırgan. Kükke qara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaram. Qara ay hem yıldızının sağışın sızlana yürek yaram. Sızlana yürek yaram. Sızlana Халкыбызның яраткан җырчысы Резидә Шарафиева өй шартларындагы фитнес серләрен ачты. Көнгә 15 минут кыршау, ягъни обруч әйләндерәм.
Шул ук вакытта сәгатькә карыйм. 15 минуттан да кимрәк булырга тиеш түгел ди. Өстәвенә ул иртәнге якларда гантельләр һәм эспандер ише спорт снарядлары белән күнегүләр ясый. Һәм ниһаять ул бик күп җәяү йөрергә ярата. Ә инде алга таба менә чынга ашыра торган хыялы һәм шул ук вакытта планы ул да булса йогага язылу. Закламый, анда да йөриячәкмен ди гомер шишмәм клибы хуҗасы сөйкемле Резидә ханым. Ömür şişmem aktı öz köyüne Sizmedim de ağıp ütkenen Niga şulay irteledin iken Nişletmeye şitler ütmeden Yaşlığımının nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımının başı sarışları Ağıp gider kebek beylene Uzağımının başı sarışları Ağıp gider kebek beylene Bastı şişmeyinde şulay Uz jayına ağa mumlanıp Kıygılarım yaşlık mizgilinde Alsam bir de şunday yuvalıp Yaşlığımının nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımının aşı sarışları Ağıp gider kebek beylene Ap-ak duman sarıgan Yolun kurmi mağın işitten Kungelemde yana jırlar tuva Mağınarda kilgen dişikten Yaşlığımının nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Yaşlığımının nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Uzağımının aşı sağışları Ağıp gider kebek beylene Ağıp gider kebek beylene Top klip hit parады boşlandı, barысы da joylandı. Kıska gına reklama çıkarılışından soň tagı da kızıqraq bulaşak. Avul яшьләре дип аталган җырны башкаручы Алабуга егете Илназ Фазлыев кыш җиткәнен түземсезлек белән көтә икән. Юк, ул көзне яратмаудан түгел, һәм ул башына кияргә яңа бүрек алып, кар яуганын да көтеп ятмый. Аны елгадагы боз катуы кызыксындыра. Әгәр елгада шугалакта кешәкә сугыштырачак дип уйласагыз, тагын ялгышасыз.
Ул бары тик кышкы балыкка йөрүне, пәкет ишүне, һәм әлеге яраткан шөгыленең кышкы сезонын зарыгып көтә икән. Менә шундый кешеләр өчен мин бурчлам да инде җәмәгать. Кайсы бирләре артык мавыгып китеп, боз катмас борын елгага кирип китәләр. Ә нәтиҗәләре Әйдәгез әле, башка нәтиҗәләргә тукталып, клип урынын билгеләп үтик. Umtulup yokluğa, zamanı yaşarga, dostlar birleşik, tuğan illeşkenige. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan selekli, biz ağır yeşleri. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan selekli, biz ağır yeşleri. İreni de tamirlar, avılıdan biz çıkan, şol jirden algan güç, jirlerde şınıkan. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan seletli, biz ağır yeşleri. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan seletli, biz ağır yeşleri. Kişi kuzgata, tağlarını kubarıp, kalısını turmuşta, bizden soň nur bulup. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan seletli, biz ağıl yeşleri. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan seletli, biz ağıl yeşleri. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan seletli, biz ağıl yeşleri. Var yakıtan seletli, biz ağıl yeşleri, biz ağıl yeşleri. Узган атнаның премьерасы булып, Килши яныма җырына төшерелгән клибы белән СССРның спорт остасы, шулай ук самбо көрәше буенча 2 мәртәбә Советлар Союзының вице-чемпионы һәм бодибилдинг буенча Рәсәй чемпионы Әсхәт килеп керде. Аның бу позитив һәм күтәренке эмоцияләргә бай клибын Мальдива, Мисыр һәм Төркиягә ял итәргә барган җирләреннән тормыш иптәше Айгөл төшереп алган. Клипка идеяләрендә алар икәүләшеп уйлаганнар. Ә менә гаилә тандемыннан нәрсә килеп чыкканын сез хәзер үк күрә алачаксыз. Клип дөрестән дә якты төсләргә бай. Әгәр ул сезгә ошый икән, SMS тавыш юллау өчен клип коды 066. Sağınam seni yaratamın deyim,
Күңелкәем шексіз дүңгізләргә тиң Шиткә китә калсаң хәтеремдәсин Юксынудан сине нишлим икән мин Җаным тулы бушлык күңелсез көн Син булмасаң янда караңгы төн Төрле уйлар килә минем башыма Күрәселәр килә йөрәк шашына Ише сүзем кара күзем кирәк кайчы үземә Ә мин сүзсез яши алмыйм беләсең бит үзеңдә Ише сүзем кара күзем кирәк кайчы үземә Ә мин сүзсез яши алмыйм Кеше яныма тыңды алыйм җаныма Сөям барым сине мәхәббәтем тиңемне Кеше яныма тыңды алыйм җаныма Сөям сине Кеше яныма тыңды алыйм җаныма Сөям барым сине мәхәббәтем тиңемне Кеше яныма тыңды алыйм җаныма Сөям Али о yeah о Али о yeah о Жаным минем Кипте йөрәк Син миңа кирәк Һәр сүзеңне йөрәгемдә йөртәмен Кайтырсың дип мин өмет итәмен Көткәндә ынтылып мизгел үтәдер Йөрәгем һаман да сине көтәдер Җаным белән сиңа дәшем карышма Килеп басаң иде минем каршыма Үтә көннәр санап анып торам Синең белән булырга хәйлә корам Күрәмдер сөю балкый күзләреңдә Күркәмдер синең һәрбер сүзләреңдә Сагынсам уралап апак томанга Чакырсаң чыгармын ерак юлларга Кеше яныма тыңды алыйм җаныма Сөям барым сине мәхәббәтем тиңемне Кеше яныма тыңды алыйм җаныма Сөям сине Кеше яныма тыңды алыйм җаныма Сөям барым сине мәхәббәтем тиңемне Кеше яныма тыңды алыйм җаныма Сөям Али о yeah о Али о yeah Кил, син кил Синсез җирдә яши алмыйм мин Кил, син кил Синсез җирдә яши алмыйм мин Җаным минем Кипте йөрәк Син миңа кирәк Студентларның 2 ел ярым укыган вакытларыннан соң бәйрәм итә торган чаралары Экватор дип атала. Топ клип хит парадының да нәкъ уртасына, ягъни экваторына килеп җиттек. Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гимаев белән Мәскәүдә булган хәлләр. Якшәмбе Мәскәүдә узган зур татарча солянка алдыннан Булат белән Ләйсән Кызыл мәйданда йөрергә өлгергәннәр. Кремльне карау, селфига төшү, Инстаграмга чыгару булар әлбәттә барысы да булган. Ләкин менә Булатның пионер чагындагы, октябрят чагындагы хыялы ул да булса Ленин янына мавзолейга керү чынга ашмады. Булат үзе чират зур, кеше күп дигән була. Ләкин хәзер инде Мәскәүдән әйләнеп кайтса да, тагын бер барып хыялын тормышка ашырырга аның өмете бар. Концертта алар Ләйсән белән Мин яфрак, син чәчәк җырын башкардылар. Ә клип коды 051. Гөлендә үз чәчәге бар, табигать шуңа күнеккән. Без дә бит табигать баласы, табигать гөле иркән. Бар килгәннәр булар дие, сыкмасын башкаларда. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлик башаларда. Бар килгәннәр булар дие, сыкмасын башкаларда. Мин яфрак, син чәчәк булып,
başkalarda. Her tağında huzurları var, irtelek şuna tübirkem. Biz de bir taң nurlarından bu jirge indi girken. Var kelgenler bular diye, sığmazın başkalarda. Mil yaprak, sin çeşek bulur, tibrelik bahçalarda. Var kelgenler bular diye, sığmazın başkalarda. Mil yaprak, sin çeşek bulur, tibrelik bahçalarda. Her jırның da үз күйі бар, Бишар беле тормыш күркәм. Тормышыбыз күркәм булсын, Арлап җырлык без иркәм. Бар килгәннәр булар дие, Сыклансын башкаларда. Мир яфрак, син чәчәк булыр, Тибрәлик бакчаларда. Бар килгәннәр булар дие, Сыклансын башкаларда. Мир яфрак, suyun çeşek bulur, tibrelik bahçalarda. Mil yaprak, suyun çeşek bulur, tibrelik bahçalarda. Mil yaprak, Mil çeşek bulur, tibrelik bahçalarda. Җырчы Сылу миңа чәчләрен ничек тәрбияләгәнен аңлатып маташты. Күптән түгел Сылу чәчләрен тигезләп яткыру өчен кератин процедурасы кулланган. Һәм аңа бу процедура бик тә ошаган. Кератин ярдәмендә чәчләрне тигезләү соңгы тенденция булып санала икән. Шәхсән мин чәчләрне яткыруның җайлырак ысулын беләм. Башта башны әйбәтләп юасың, аннан яхшылап төртәсең һәм 1 ярты сәгатькә калын шапка киеп куясың. Чәчләр дә тип-тигез ята. Ну яисә инде флешка алдырып атсаң да була. Иркәлектән йолдызлары, синең битеңнән үбәләр. Синең җаның шундый матур, яши канда күбәләк. Аның төсе яшел кызыл, аның уенда таптай юк. Таназ генә карасам, ышыклар китер мөмкин караңгыдан сакла берүк. Йөрәгеңне мин яратам синең иркен көлүеңне. Һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың. Бары яшә әйдә. Аллыгылы чәчәкләрнең берсендә иснәми китләр. Аларның арасында бит бер güzel чәчәк күксендә. Кошлар белән сөйләшәсең, серләшеп туймас йөрәгең. Җимешем шундый булып кал, теләмим үзгәргәнен, караңгыдан сакла берүк. Йөрәгеңне мин яратам синең иркен көлүеңне. Һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың. Бары яшә әйдә. Караңгыдан сакла берүк.
Erkeli taң yıldızları senin bitinden ümbələr. Hörmәтле дуслар, без топ клип хит парадының пьедесталына да килеп җиттек. Эмоцияләр хәзер тагы да ташыячак. Аңарчы кыска гына реклама тәнәфес игълан итәм. Почетный пьедесталны 3нче урыннан ачып җибәрик. Әлфия Сөләймановның "Әтияни рәхмәтле без сезгә" клибындагы кайсы бер актерлар турында әйтеп китәсем килә. Әлфия безнең Татар радиосына җыр бирергә килгәч, күзе минем коллегам, Татар радиосының музыкаль мөхәррире Айгөлгә төшкән. Инде клипны төшерә башларчак булган ул. Безнең Айгөл исә клипта төшкән әби белән бер-берсенә ничектер ошаган да булып чыга. Клип сюжеты буенча хатын-кыз образы бала чактан башлап әби булганчыга кадәр сурәтләнә. Әле өстәвенә тагын бер яшь кыз роле кирәк булгач, Айгөлнең бер туган сеңлесе Айзиләне клипта төшерергә дәшкән. Шулай итеп, Әлфия Сөләймановага Татар радиосына керү килешкән. Җырын да тапшырган. Һәм бонус итеп бер туганнар булган 2 актер да тапкан. Әле сүз уңаеннан егетләр ролендә шулай ук бер туганнар уйный. Аларны Әлфия ничек очратканын әлегә белмим. Сорарбыз кирәк булса. Ақ бұз атқа отырғанда етіп, туған йұртқа қайтам ашқанып. Әтті әнні балам қайтыр дейіп, юл шатында күді юқсынып, юқтар жерде баласы үшін янып күйуші. Улым, қызым, рәхмәт қайттың дейіп, үзіліп бізні күтуші. Әтті әні изгілерден битсіз, жанға да васиғат беруші. Юрый безгә имин көннәр, балам дип назлап сөюче. Киткән чакта сездән балам китмә диеп, әйтерсең ләтәшә күзегез. Юктар җирдә әтиләрдәй, баласы өчен янып көюче. Улым, кызым, рәхмәт кайттың диеп, әти әнне йөртеп маяк кебек, тормыш юлыбызны яктырта. Саулык теләп дога укый, олы юлга безне озата. Юктыр җирдә әти
да васыйхат бирүші Юрай бізге имен күннәр Болам деп назлап сүйіші Улым қызым рәхмәт қойттың дейіп Болам деп назлап сүйіші Әтті әнні рәхмәтләп сезгә Яшь җырчы кыз Лия Шамсина яңа җыр әзерли. Ләкин яңа җыры татарча булмаячак. Бәлки әле гомумән инглизчә башкарымын дип уйлана ул. Инглизчә җырларга аның инде тәҗрибәсе бар икән. Мин үзем кытайча да җырлар идем. Тик әлегә укытучысын гына таба алмыйм дип тә шаярак кызчык. Ә инде чыпчын татар телендәге әткәй-әнкәй клибы бу атнада да югары баскычта. Әткәй-әнкәй ике канат алар йөрәк түрендә Сезгә булган рәхмәт җырым һәр вакыт күңелемдә Оу-оу-оу, сез минем кояшым, әткәй шикәренкәй бал Оу-оу-оу, иң яраткан сүзләрем, әткәй шикәренкәй бал Якты булсын, имен булсын гомерегез күзләре Тормышымда якты маяк әткәй-әнкәй сүзләре Оу-оу-оу, сез минем кояшым, әткәй шикәренкәй бал Оу-оу-оу, иң яраткан сүзләрем, әткәй шикәренкәй бал Оу-оу-оу, сез минем кояшым, Оу-оу-оу, иң яраткан сүзләрем, Ни булса да язмышымда, янәшемдә ике яр Инемдә ике канатым, әткәй шикәр, әнкәй бал Оу-оу-оу Сез минем кояшым, әткәй шикәренкәй бал Оу-оу-оу, иң яраткан сүзләрем, әткәй шикәренкәй бал Оу-оу-оу, сез минем кояшым, Оу-оу-оу, иң яраткан сүзләрем, әткәй шикәренкәй бал Әткәй шикәренкәй бал Хөрмәтле топ клип хит парадын караучы дуслар, хөрмәтле топ клип хит парадында катнашучылар, игътибар, каршы алыгыз бу атнаның лидерын. Лилия Гимаддинованың гаиләсендә соңгы арада 2 мәҗлес булган. Шуның берсе улы улы Ринатның 6 яшьлек туган көне уңаеннан. Туганнары дуслары җыелган һәм шаугыр килеп бәйрәм ясап алганнар улларына. Ә икенче мәҗлес исә яңа күчкән фатирларына Коръән укытып аш уздырганнар. Бу көндә бик матур узды ди Лилия үзе. Ходай кабул итсен дип кенә телисем килә. Син генә дип аталучы клипның коды 060. Тавышлар юллагыз.
ko'zlarimni bir shiloq boshlaysan, sen gina meni anglaysan, turmushimni joylaysan, alla qoylardan sezasin ko'nglimning qayg'usin. Sen gina meni, sen gina anglaysan, sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan, sen gina meni, sen gina anglaysan, sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan. Sen gina meni anglaysan, bilan bek yoradasan, menim aytgan so'zlarimni duo qilib yodlaysan. Sen gina meni anglaysan, noshar yoqni ko'rmaysan, erkalisindan ozlaysan, yotlarga da bermaysan. Sen gina meni, sen gina anglaysan, sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan, sen gina meni, sen gina anglaysan, sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan. Sen gina meni, sen gina anglaysan, sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan, sen gina meni, sen gina anglaysan, sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan, sen gina meni, sen gina anglaysan, sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan, sen gina meni, sen gina anglaysan, sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan. Sen gina meni kerak, sen gina bet yoradasan. Туайтып клиплардан гына турган топ клип кит барады бүгүнгө тамам. Ошаткан клипларыгыз болса, аларны биринчиликке көтөрүү сиздин колларда. 13-20 номерына топ клип сүзү белән башлап, клипнең кодын язып, тавыш юллый аласыз. Һәм икенче ысул, шулай ук безнең сайтыбыз www.tmtv.online.ru сайты аша да сез тавышлар юллый аласыз. Барыгызга да игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Булдым сезнең белән мин, Ильяс Газизов. Пока.